Әйдә кайшык хәзер. Хуҗа чыкса, икебезгә дә бирер кирәкне. Гөлназ Гатинаның Җәлил укуларында икенче тапкыр катнашуы бу бәйгегә укытучысы белән бергәләп ныклап әзерләнгәннәр. Былтыр республиканда призлы урын алган идем. Бу конкурсны катнашырга Зилә Сахиповна тәкъдим итте. Муса Җәлил ишек төбендә шигырьне сөйләде. Заявка калдыручылар күп булса да, жюри шуларның бүләкләүгә 22-сен генә уздырган. Үзәк китапханә һәм Бөтендөнья татар конгрессының Нурлат бүлекчәсе әгъзалары һәр видео язманы җентекләп карап чыккан. Нәтиҗәдә зона этабында катнашачак укучылар ачыкланган. Жюри әгъзалары белән шундый фикер, ул фикер инде безнең елдан-ел без аны таләп итәбез. Татар балалары татар телдә укырга тиешләр. Татар шигырьләрен, татар әдәбиятын. Күбесенчә киресенчә булып чыга. Шуңа күрә дип максатыбыз шушы. Менә Нурлат гимназиясе укучылары Муса Җәлил шигыренә язылган җыр белән катнашкан. Сәгать җырын башкарып, аңа кызыклы видео кушып, муниципаль этапта беренче урынга чыкканнар. Хуҗа безне өйрәтә вакытның кадерен белергә. Беркайчан да соңга калмаска. Муса Җәлил бит ул безнең патриот шагыйрь һәм балаларда туган илебезгә мәхәббәт, дошманнарга карата нәфрәт хисләре уяту өчен бик күп, бик матур шигырьләр язган. Балалар Муса Җәлилнең шигырьләрен бик яратып укыйлар. Оештыручылар сүзләренчә, бәйгегә укучыларның гаиләләре белән әзерләнүләре куандыра. Димәк, Җәлилне өйдә дә укырга тырышалар, балалар ана телендә аралашалар. 3нче урын яулаган Азизә Узакованың әбисе оныкларының кичкенәдән татар телен белеп үсүләренә шатлана. Кичкенәдән без аның белән бергә йөрдек. Урамда йөртәек, бөтенсен карап йөридек. Тикшереп кил татарча сөйләшеп, татар теле белән ачылган теле аның. 21 яшьтән өлкәнрәкләр номинациясендә бүлекләнүчеләр арасында Наилә Гайнетдинова бар. Яратып катнашам. Муса Җәлилне ишетүенә үк ничектер күңелдә рухи гына түгел, батырлык хисе уяна. Лиана Гурьянова Җәлил башка телләрдә номинациясе җиңүчесе. Чегеш чепи пуладып, сюнатама сюладып, сюным савна сержива, везе типтека ядып. Бәйгенең муниципаль этабы тәмам. Призлы урыннар яулаганнарның барысы да дипломнар алды. Ә җиңүчеләр алар арасында Гөлназ да бар, Җәлил укуларының зона этабында катнашачак. Гөлназ Хәсәншина, Гүзәл Садыйкова, Тимур Новиков, Нурлат хәбәрләре.